Кәримә белән Сәлимә исемле керпе кызлары. Яшәгән булган игезәк керпе кызлары. Кәримә белән Сәлимә. Бер көнне әниләре аларны үзе янына чакырган. Кәримәгә өлгергән виноградларны, ә Сәлимәгә борчакларны җыярга кушкан. Ә үзе эшкә киткән. Кызларның бакчага гына чыгулары булган. Шул арада дуслары кереп җиткәннәр. Бүген көн бигрәк матур, кызлар. Әйдәгез, безнең белән уйнарга, дип керпеләрне үзләре белән чакырганнар. Кәримә әнисенең кушкан эшен эшләп бетермичә уенга чыкмаячагын әйтә. Ә Сәлимә борчакларның аяклары юк. Урманга качмаслар әле, дип кызлар белән чыгып китә. Виноградларны җыеп бетергәч, Кәримә дә аларга килеп кушыла. Кич җитә, караңгы төшә. Борчаклар җыелмыйча кала. Икенче көнне дә шундый ук хәл кабатлана. Өченче көнне әнисе кабат Сәлимәгә борчакларны җыеп бетерергә куша. Әлбәттә, әнием, дип Сәлимә бакчага йөгерә. Ә анда чыкса, ни күрсен? Бөтен борчакларны да корт ашап киткән ди. Бүгенге эшне таңга калдырма, ди татар халык мәкале. Дусларым, ә сез әниегез кушкан эшне Кәримә кебек вакытында эшләп бетерәсезме? Яисә Сәлимә кебек сузып йөрисезме?